Татарстан тарихы битләренә алтын хәрефләр белән язылган шәхесләребез бик күп. Алар арасында Совнарком, ягъни Халык комиссарлары шурасы рәисе булып эшләгән Кыям Абрамов чоры аерым әһәмияткә ия. Чөнки нәкъ менә ул идарә иткән 30-37 елларда Татарстан аграр-индустриаль республикага әверелә. Күптән түгел Кыям Абрамовка багышланган китап нәшер ителде. ТСРның 100 еллыгы уңаеннан басылып чыгарылган әлеге китапны әзерләүдә нинди кыенлыклар булган? Аны язуда кемнәр катнашкан? Бу сорауларга хәбәрчебез Мөршидә Җиһан җавап бирер. Чынлыкта Кыям Абрамовның фамилиясе Ибраһимов. Аның ничек үзгәрүе хакында китапта тәфсилләп язылган махсус бүлек бар. Тумышы белән Кыям Абрамов Буа районының Иске Тинчәле авылыннан әлеге китапны булдыруда башлап йөрүче Марс Алиев Кыям Әлимбәк улының нәсел дәвамчысы. Бу кеше турында бернинди информация да, бернинди рәсем дә юк иде. Бу эшләгән вакытта без инде аны эзли торгач, архивларда була торгач, ул архивларның материаллары белән туплангач, яннан инде газеталардан булган 30-нчы елдан алып 37-нче елга булган бөтен газеталарны туплап, аның эзегезекләрен без монда күрсәттек. Чөнки 30-нчы елдан алып 37-нче елга кадәр республиканың ничек итеп развивация иткәннәре бөтенесе менә шул китапта тупланган. Нәкъ шул еллар Татарстан автономияле республикасының үсеш чоры. Казанда синтетик каучук, авиация, моторлар төзү, кинотасма заводлары сафка баса, электр станцияләре төзелә. ТСРда нефть табу эше дә Кыям Абрамов җитәкчелегендә башлана. Казан химия технология, Казан авиация институтлары ачыла. 34 елда Татарстан авыл хуҗалыгындагы булган уңышлар өчен Ленин ордены белән бүләкләнелә. Чөнки аның алдыннан гына Татарстанны бик көчле тәнкыйтьләгән булалар. Шушы беренчедән коллективизация барышлары буенча, колхоз оештыру буенча һәм башкалары шул ук вакытта 30-нчы елда менә шушы кеше эшли башлагач, яңа уңышларга ирешкәннәр. 2-5 еллык нәтиҗәләре өчен Кыям Абрамовның үзенә дә 1935 елда Ленин ордены бирелә. Гади генә авыл малайының хөкүмәт рәисе дәрәҗәсенә ирешүенең тамырлары бик тирәннән килә. Тормышның ачысын, төшесен бала чактан ук татый башлый. Шахтага бара 14 яшендә, яннан бер 4-5 эшләгәннән соң кулы эзелеп, яңадан кайта туган җиренә нишләргә. Шул уку аша үзе кеш тауып, менә шу зур дәрәҗәгә ирешә. Әлеге китапта дәүләт эшлеклеләре, тарихчылар сүз ала. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев Кыям Абрамовны талантлы дәүләт эшлеклесе буларак тасвирласа, Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин аны татар икътисады мөгъҗизасының архитекторы дип атый. Менә шушы китапның эчтәлеге шуның турында сөйли. Бу кешенең эшләгән турында, ничек азапланып яшәгәннәр, шуның турында. Чөнки бу һәрбер кешегә укып ниндидер яңа белем алыр өчен бик әйбәт китап. Кыям Абрамов СССР Конституциясе проекты тикшерелгәндә ТСРга Союздаш республика статусы бирүне сорый. Әмма ни кызганыч, 1 елдан соң ул кулга алына. Инкыйлабка каршы Троцкийче милли террор оешмасы оештыруда гаепләнеп атарга хөкем ителә. 1938 елның 9 маенда Казанда атып үтерелә. Озак еллар аның исеме лаексыз рәвештә онытылып килде. Әлеге китап халкыбызның тагын бер хаксызга рәнҗетелгән бөек улына багышланган рухи ядкәр. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.